Менә нәкъ бер якка карап тора, һәм моны башта җеп белән, җепкә әз генә калынны алсагыз, бик яхшы билгеле, бу кәтүк җебе генә түгел, ирислардан да нәзегрәге бараның тагын, мин белмәдем, билгеле монда бу әйбер булырсын, мин аны алып киләдер идем, үземнең менеп аерым алган җепләр бар аның өчен. Şırlatırlar